Кояш нурлары карның аклыгына кушылып, яңа хисләр тудыра. Кар өстендә калган эзләр эрей, әмма кеше күңелендә калган хатирәләр бер качанда югалмый. Хәзер без Татарстанның иң күркәм районнарының берсе, татар халкына үзенең күренекле шәхесләре белән танылган Мамадышта. Күңел ашкынуын аңлатып булмый. Бу безнең кызыклы очрашуларыбызга бәйле. Кайларга гына барып чыкмыйк, милләттәшләребезнең яшәешен яктыртырга тырышабыз. Беләсезме? Без һәр вакыт әз генә канәгатьсезләнү белән кайтабыз. Чөнки бер тапшыру кысаларында гына аларның көн күрешен, бәхет кушылган хыялларын, иткән изгелекләрен, гомумән матурлыкларын күрсәтеп бетереп булмый. Билгеле, без кабат очрашырбыз. Менә Мамадышта да шулай булды. Инде яз исе борынна кытыклый. Ап-ак кар өстенә язгы кояш нурына буйсынып, аңа яраклашып, агач күләгәләре сузылган. Аны без шушы фасылда гына күзәтә алабыз. Әз генә соңга калдыңмы, риде бетә. Яз бит ул. Моңа бөтен җан иясе куана, ә без сокланабыз. Язның башыгына тик нуры, исе инде күңелгә рәхәт хисләр өстәргә булдыра. Мамадышлылар исә, җәй килсәгез матур бездә. Ныкрат буйлары, таулар, урманнарга бай бит безнең якты иштеләр. Ә безнең шушы көйсез бала кебек үзгәрә торган фасылда да матурлык табачагыбызга шигебез юк иде. Шәһәр үзәгендә урнашкан сәнгать мәктәбенә уздык. Минем дизайн интерьерга барасы килә. Шуның өчен мин бу мәктәпкә йөрим. Миңа бу бик тә ошый. Biz Мәдәният министрлыгының грантын оттык һәм шуннан соң инде үзебезгә кирәкле аппаратураны сатып алып инде үзебезнең менә шушы сувенирлар эшләү буенча эшне җәелдердек. Дема алганда күбесенчә татар халкының үзебезнең халкыбызның мирасына, әкиятләренә таянабыз инде. Бик теләп сөйкемле шүрәле конкурсында катнашабыз, урыннар да алабыз. Мәсәлән, менә шундый сувенирлар эшләйбез һәм аларны эшләгәндә үзебезнең җирлеккә туры китереп, үзенчә итеп эшләргә тырышабыз. Безнең бит инде балалар сәнгать мәктәбе, безнең монда шөгыльләнәләр, музыка өйрәнәләр, рәсем сәнгатен үзләштерәләр, хореография безнең бар. Шуңа күрә инде үзебезнең эшләрдә буларның барысын да чагылдырабыз. Демәк, мосы безнең түбән тавыш һәм икенчесе инде икенче җирдән безнең һәм югары тавыш булачак. Менә шундый музыкаль шүрәле инде бу. Менә бит ул, төбәкнең дә, халкының да матурлыгын чагылдыручылар. Монда хезмәтенә, сәнгатькә, туган ягына гашыйклар эшли, иҗат итә. Мәктәп диварларын исә яулаган үрләрне исбатлаучы мактау сыннары бизей. Без Мамадышта көн кичкә ауша. Халык хезмәт көнен төгәлләп өенә юнәлә торган мәл. Тыныч гаилә кочагына керәсе дә, аларның бер кичке кайнашуына чумасы килеп китте. Без шулай иттек дә. Татар халкы ачык йөзле бит ул. Шул минутта ярты гасыр бергә иңгә иң куеп гомер иткән, ике ул үстереп, аларны башлы күзле итеп, инде оныкларының уңышларына куанып яшәүче Гыйлаевларга бармый кемгә барыйк ди. Районда хөрмәт казанган Дәүләтҗан һәм Венера Гыйлаевлар турында без күптәннән хәбәрдар идек инде. 54 ел эшләү дәвремдә мәктәптә мәгариф системасында үз алдыма куйган бурычым эшемне һәр вакыт җиренә җиткереп, намус белән башкаруны куйдым. Җәй көне Мамадыш урамы буйлап, Совет урамы буйлап төшәм. Миннән алда бер абзый бара, олыгына яшьтәге. Минем белән исәнләшәләр, исәнмесез, олылар да исәнләшә, кечкенәләр дә исәнләшә. Бу түзмәде, борылды да, нишләп сезнең белән бөтен кеше исәнләшә ди. Мин әйтәм, мин укытучы. Әйе, укытучы сүзенә бик күп мәгънә салынган.
хөрмәт, затлылык, рухи байлык, сабырлык, мәхәббәт. Кешегә ягымлы булу, кешене аңларга теләү, кешегә акыллы фикер әйтү, киңәш бирү. Булар кешедән читтә торырга тиеш түгелләр бит инде. Дөрес, үгет нәсихәт белән үстерәбез балаларны, тик бит ул гына аз. Үзең үрнәк булу зарурдыр. Балалары тәүфиклы, тәрбияле, кешелекле дигән сүзләрне без күбрәк ишетәбез һәм бу безгә бик зур куаныч, бик зур куаныч. Хәзер инде безнең өчен бәхет тигезлек, саулык. Балаларыбыз янында, икесе дә семьялары тату. Оныкларыбыз үсеп җитте, урнашты. Тагын нинди бәхет кирәк. Яшь вакытта яраткан эшебез бар иде, эшкә ашыктык. Өебезгә сөенеп кайттык. Әтинең тәрбиясе көчле булды. Ул үзенең шәхси үрнәге белән эшкә карата мөнәсәбәте белән безнең өчен үрнәк булды. Безгә генә түгел, безнең балалар да шул тәрбияне алып үстеләр инде. Без бабайны бик хөрмәтлибез, яратабыз. Әбине дә бик яратабыз. Аларның киңәшләре һәр вакыт дөрес була. Без аларны бик яратабыз. Аларга бик зур рәхмәт. Бу гаиләгә килеп кереп, мин укытучылар династиясе Гилаевларның бер кисәкчеге булып чыктым. Ул династияның стажы 365 елдан күбрәк. Янымда шундай төп киңәшчем, әти булгач, 54 ел стажлы педагог ветеран. Анарга бик зур рәхмәт. Минем бөтен булган уңышларымда аның өлеше бик зур. Озак шулай безне куандырып, безгә терәк булып, безгә киңәшче булып, тагын шулай матур итеп яшәсеннәр иде. Без 600 елдан артык тарихы булган Майданы буенча Татарстан Республикасының иң зур районнарының берсе Мамадышта. Нократ, Чулман елгалары, Шишмә күлләре белән сокландыручы бу районның җитәкчелеге белән очраштык. Районның яшәеше, халкы, үсеше хакында алардан да тулы итеп җиткерүче булмас. Безнең районда барлыгы 45 мең халык яши. Район бик табигатькә бай. Аның 80 мең гектар урманнары булса, шул ук вакытта сөрү җирләре 135 мең гектар. Әгъмуми алганда безнең территория 260 мең гектар. Бүтәнчә әйтсәк, 3 Сингапур иленең территориясе хәтле. Айырма шунда гына Сингапурда 5 миллион халык яшәсә, безнең районда инде әйткәнемчә 45 мең халык яши. Районның байлыклары күп, иң мөһиме безнең район үзенең тырыш эшчән халкы белән бай. Дөрес, татар халкы хезмәт сөя. Шуның белән көн күрә, балалар үстерә, туган җиренең, милләтенең иминлеген саклый, авылының киләчәген кайгырта. Мамадыш районында 128 авыл бар. Соңгы елларда фермерлык белән шөгыльләнүчеләрнең саны арта. 49 фермер хуҗалыгы бар. Без инде бу фермер хуҗалыкларын төрле программаларга кертергә тырышабыз. Үзегез белгәнегезчә, республика, Россия күләмендә шундый программалар кабул ителде. Хәзер авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерүчеләргә 10-13 сыер, савым сыер асраган кешеләргә район үзе ярдәм итә. Минем инде шундый ышаныч белән әйтәм, авылларыбыз сакланыр һәм авыл кешеләре үзләренең нигезләрен, үзләренең туфракларын саклар өчен бар кешеләрен куярлар һәм балаларын дагы шушы якларга кайтырлык итеп тәрбияләп, үзләренең кешеләрен ачарлар дип ышанасым килә. Без бөтенебез авылда, беребез дә бер кая китмәдек. Аннан соң авыл кешесе Гадирә инде барыбер, ул ниндидер югарылыкларга омтылуны күздә тотмыйр дип уйлыйм мин. Ул үз хезмәте белән, үз тырышлыгы белән яшәргә ярата. Шушы ук авылның кешеләре эшлиләр бездә. Монда 4 кеше эшлибез. Алар барыбер сөенәләр, шундый эш булганда сөенәләр, чөнки эш белән хәзер эш белән дә авыр бит инде барыбер. Мамадыштагы кебек шартлар бүтән җирдә мин күрмим. Үзебезнең коллегалар белән сөйләшәбез. Без коллегалар да җыелабыз. Без теге дин өлкәсендә дә менә мәчетләр белән дә очрашабыз, күрешәбез, сөйләшәбез. Татар авыллары ныклы, нигезле. Аларның сагында ислам дине. Әлеге мәчетнең 100 елдан артык тарихы бар. Авыл халкы аңа атап шигырьләр юллый. Аның үткәне авылның үзенә кагыла шул.
озан яңгырый авыл үсләрендә, нурлы аяң балкый ялтырап, җомга сайын сиңа халык килә, һәрберсенең күңеле яктырак. Авыл халкы яши өмет белән, киләчәккә карый ышанып, иман белән үтсен гомеребез, гынахлардан тәмам бушанып. أشهد أن لا إله إلا الله. Түбән Ошмы мәчете ул Мамадыш районында ин борынгы мәчетләрдән булып шутлана. Бүтән җирләрдә Совет чорларында манараларны кискән чорларда диннәрне кыскан вакытларда инде менә авыл халкыбыз шушы мәчетнең манарасын саклап кала алды. Апа-абыйлар күбәйтеп йөри, Аллаһка шөкер. Җомгаларыбызга 50шәр кеше килә. Күңелгә рәхәтлек алып, мәчеттән чыктык та, яз тавышын ишетергә теләп тын калучы авылга кушылдык. Беренче сәламе бар инде, кара каргалар килгән. Шунсы бигрәк тә кадерле бу мизгелдә. Кышның китүенә куаныпмы, әллә татып калырга тырышып, балалар чаңгыда шуа. Авылның киләчәге аларда. Әгәр мөмкинлекләр тудырыла икән, мәктәпләре, спорт белән шөгыльләнер урыннары бар һәм алар гөрләп тора икән, димәк бу авыл яши, үсә. Түбән Ушма авылы шундыйларның берсе. Көрәш үз-үзеңне яклар өчен кирәк. Көрәшче булырга бик яхшы инде. Бик рәхмәт Рифат Махтушка. Безгә шундый зур әйбәт спорт комплексы төзегән өчен без монда бик көн саен шөгыльләнәбез. Без яшьләрне 5 тармакта, 5 юнәлештә тәрбияләргә тырышабыз. Аның берсе уку булса, икенчесе аның хезмәт, өченчесе спорт, дүртенчесе культура һәм бишенчесе инде безнең дини юнәлештә без шуларны тәрбиялап барабыз. Мамадышта татар мәктәбе эшләп килә. Без кичкә калдык. Шулай да анда чын милләтен яратучы балалар тәрбияләнгәненә инандык. Укучылар үткән көнгә нәтиҗә ясап, райондагы мәктәпләрнең эшен газета, радио, телевидениедә яктыртып бара икән. Нәкъ менә шул иҗат вакытында аралаштык без алар белән. Мәктәп дәресләрдән соң дигән проект кысаларында отылган грант, мәктәп медиа үзәге дигән эш тәкъдим итеп грант тотты. Шушы грант ярдәмендә без шушы мәктәп базасында медиа үзәк оештырдык. Монда инде үзебезнең шәһәрдә эшләп килүче 5 мәктәптән балалар җыйдык. Мин киләчәктә телевидениедә эшлим. Көн сайын без кружокта мәктәп яңалыкларын язып, гәҗит итеп чыгарабыз. Өйрәнәбез, редактировать итәргә төшергән әйберләрне, гәҗитләрне чыгарганда, үзебезнең сүз байлыкларын арттырабыз, гәҗитләр язганда безгә булышалар. Без монда төрле материаллар җыябыз, өйрәнәбез, ничек гәҗиткә язырга, ничек дөресләп. Яңа мәктәп булуга карамастан, үзебезнең традицияларыбыз бар. Балаларны татар жанлы итеп тәрбияләү төп бурычыбыз. Шуңа күрә үзебезнең яктан чыккан республикабызның данлыклы шәхесләре, язучылар белән очрашып торабыз. Дәресләрдән тыш мәктәп программасы нигезендә 24 түгәрәк эшли. Укучылар Мамадыш халык театрына да бик теләп йөри икән. Спутник дип аталаган сынданың. Алар белән дә параллель эшләп барам. Һәр вакытта да һәр елны яңадан яңа спектакльләр чыгарып, фестивальләргә катнашып барабыз. Безнең театрның шәҗәрәсе бар. 17нче елдан башлана моның нигезе. Монда Касым Шамил җитәкләгән, иң беренчеләрдән. 69нчы елларда инде монда бик күп ниләр, халык театрын исемен алына, Мамадыш халык театры исеме бирелә моңа. Халык театрында безнең 30дан артык кеше йөри. Аллаһка шөкер. Менә шуларга рәхмәтлемен. Мәдәният йортында без театрда карадык, җыр моң белән янәшә утырдык диясе килә. Чын ихластан яратып яшәүче, иҗат итүче милләттәшләребез белән бергә булдык. Мамадышым белән ләззәтләнәм аның көенә.
Sızlı batkan al sultanlarını Zeynep Hanım her bir gönlünü Amadışım benim amadışım İşin düzün indi kıvanmışam Ismaklarda yaşayıp şiirle Metnin tügel seni sırlamışam Amadışım benim amadışım İşin düzün indi kıvanmışam Ismaklarda yaşayıp şiirle Metnin tügel seni sırlamışam Dilelük vokal ansambli bizning 2000 yılның ноябрь ayında uyuşup gitti. Bu ansamblni uyuştırу indi halkımızның gırıf-гадәтләрен, моңын unutması için керек. Һәм инде мондый ансамбльләр уйлавымча бик күптә түгел, айрым башкаручылар күбрәк. Менә районда шундый ансамбль булу минем өчен инде барбер бер горурлыктыр дип саныйм. Amadışım, benim amadışım İşin düzün indi kıvanmışam Ismaklarda yaşayıp şiirle Metnin tügel seni sırlamışam Rayonda bitinde Respublikada, Россия күләмендә даны таралган үзебезнең районда Петров бәйрәме үткәрелә битендә. Моның төп безнең куелган максат дип әйтим, монда инде үзебезнең гореф-гадәтләрне саклап калу, үзебезнең матур традицияларны яшьләргә бирү. Jeyler ötkeş kızı jite Bu ömürler uzar gider tatulukka ne jiter Bu ömürler uzar gider tatulukka ne jiter Әйе, тату, мул хөрмәттә яшиләр мамадышлылар. Безнең юлыбыз исә Крәшен Ерыкса авылына. Безнең якларда яратып пешерә торган ризыгыбыз пирмәнкә. Безгә пирмәнкәне әзерләү өчен ит, суган, борыш, тоз кирәк. Камыр өчен инде йомырка, он кирәк, тоз. Хәзер инде пирмәнкәнең тышлыгын әзерлибез. Аңа салабыз су. Сатабыз 3 күкәй. Тоз салабыз. Һәм булгатабыз. Һәм он салабыз. Хәзер камырны җәябез. Калынрак итеп җәябез инде, тишелсә, пирмәнкәнең тәме бетә. Хәзер инде камырны кисәбез. Хәзер шуңа камыр эченә ислекне салабыз, итне салабыз. Бөрөбез. Хәзер шушы әзер пирмәнкәләрне кайнап торган суга салып, 15 минут пешереп алабыз. Атлар гына җиктек чыгып китте, барып кына кердек дә, барып кына кердек әле Крәшен бию көйін уйнап җибәрәле, әбиләр биеп алсыннар. Ишек алып сазлана, үрдәк белән казгана. Ишек алып сазлана, үрдәк белән казгана. Сырлап кына түгел әле биеп алый казгана. Сырлап кына түгел әле биеп алый казгана. Ишек алып сазлана, юктараган сазлана. Апаларыбыз бийді дә, жырлады да. Біз аларның дәртенә исебез китеп карап утырдык. Үзләре теккән күлмәкләр, аякларында аякшу, ягъни тула ыек та чабата. Ничек саклаганнар да шулай килешле итеп күрсәтә беләләр. Бу элекеге аякшуны әни белән
бірге суқтық. Шабатаны өзім ясарға үйрендім. Бик батыр болғашын шабата шыдамайдыр ие. Киіп жүрейім шуларын киіп. Қызық, демәк шабата өріп қарарға да бола. Шул ой белән без саубыллашып, икенче йортка киттек. Авылда бұрынғыдан келген кәсіпләр белән шөгыльләнүчеләр байтак. Менә Степан абый шабата өрүче. Без килгәндә аның серләрен оныгына җиткереп утыра иде. Шабата ясап була карама юкәсеннән дә. Карама юкәсе җәйге мәлдә кияргә, әйме? Галуш белә бер ул. Ул тиз тузмый. Ну, жүргәндә инде онсы бар. Яныңда иптәш жүргән шикелле, лер титеп таптыра. Үзенә үзе. Юкәне юнуы әзерләү материалны, әйме? Менә шуны сана. Аны бер сәгатьтә кайтарып бетерәсең бер киемне. Билгеле, мин озак уйлап тормыйча, Степан абыйның оныгы урынын алдым да эшкә дә тотындым. Юнасың юкәне, әйме, әйбәтләп шулкап, менә булай итеп шулкап куясың аны башларын. Тизәр өчен менә монысы тә башлар өчен. Вот. Менә бу башын тоже менә шулай итеп шулкап куясың. Каләм эшләгәнсыңмы? Әйе, Ике башындамы? Әйе. Шуннан менә шулай эшләп инде голубушка. Менә шулай итеп тотасың, әйме? Әйе. Менә шулай итеп тотасың да, менә шулай итеп йомшартасыңмы инде бу? Бу нәрсә дип аталасың? Бусы шушлы дип атала. Шушлы. Әйе. Шушлы. Менә шулай иттерәбез, Әйе. Икегә бүклибез. Әйе, менә. Давай, менә шулай. Көч кирәк монда, ират көче. Шуннан ишебез. Менә шушыннан, менә шулай итеп тотасың да, әйме. Менә күрәсең, менә. Менә бусы Бу каты өлешен алып атасың була. Әйе, алып атасың бу карак. Бу йомшартасың шул куптарыр өчен. Әйе. Бер чабатага 3 метр. Әйе, менә 3 метр нәрсә? Синең итек ултарны беләсез? Итек беләм. Ултарнымы? Ултарны да беләм, баса да беләм, ансын өйрәнде, Күкмара өйрәтте. Ул инде 41-нче елдан чабата үрә. Әби мине сыек чыбыклар белән кыйный өйрәтте дип искә алды. Вакыты шул булгандыр инде. Сүз арасында ул минем кулымны кыскан булып көчемне дә сынап алды. Билгеле, монда кул көче мөһим шул. Чабата гына димәссең. Менә хәзер үреп күрсәтә башлыйм. Менә монсын итеп куябыз. Беренче юкәңне бөтереп салган менә баштагы, әйме? Менә хәзер менә моннан аласың да бу юкәнең кырдагысын менә булай итеп бөтереп салып куясың. Менә монда монысы белән менә булай бастыртып куясың. Ул да менә бу ягын. Менә хәзер бу ягыннан алып салабыз инде. Хәзер менә монда куябыз, менә булай иттереп. Менә бу шабата башың мөгезе була. Анладыңмы? Шулай иттереп үрәсең инде. Бу шабатаның башын гына шулай үзеңә бәйләп эшлисеңме соң? Әйе. Аннан соң аннан соң итәсең, ул бит аерым була. Менә. Менә без бәләкәй генә шабата башы үрдек. Әйе. Мин карап кына тордым инде. Әйе. Шулай да өйрәндем. Шуннан соң инде без моны махсус, менә шушындый калып дип әйтик. Әйе, калып. Махсус калыпка кигертеп, үреп бетерәбез инде. Юк. Беткәнче үреп бетерәсең, аннан соң калып калсаң. Аннан соң гына кигертәсең. Әйе, как итеккә калып исеңме? Итек эшләп бетерәсең. Вот нәрсә ул. Димәк, моны кулдан үреп бетерәсең дә. Әйе. Аннан соң инде аңа кигертеп җайлыйсың. Матур чабата үрер өчен кешенең күңеле дә матур булырга тиеш. Точка, без запятая. Рәхмәт. Мамадышта безне гел бизәкләр, кызыклы матур сыннар затып барды. Әллә яз булганга кәефебез күтәренке, гүзәллек эзлибез. Эзлисе дә юк, алдыбызда. Мамадыш халкының тагын бер матур үзенчәлеге бар. Су чыганакларын менә шушылай хөрмәтләп, бизәп кую. Чыннан да, бу аларның яшәү чыганакларына хөрмәтләрен, матурлыкны үз куллары белән ясаганы хакында сөйли. Тормыш чыганагы дигәч тагын бер кызыклы чара хакында әйтү кирәктер. Мамадышта бөтен мәктәпләрдә тормыш дәресләре уза икән. Район һәм республика күләмендәге оешмаларның эшчәнлеге белән танышалар. Бу укучыларга киләчәктә һөнәр сайлау өчен дә кулай алым. Аннан туган ягың, илең турында хәбәрдар булу бик мөһим.
татар халкы, мен әйтер идем, ул бөек халык дип. Без үзебезнең динебезне саклап калырга тиеш, телебезне, гореф-гадәтләребезне. Безнең белән башка милләтләр дә горурлана. Шуңа күрә тату булыйк, дус булыйк, бер-беребезне саклап яшиек. Әйе, яшик. Узак еллар бу дөньяның һәр таңына куанып, ватаныбызның данын күтәреп, әшин итеп, үрнәк булып яшәүне без милләттәшләребездә күрә дә, өйрәнә дә алабыз. Рәхмәт сиңа, халкым.